Хadi Такташ һәм Нурсултан Назарбаев урамнары чаты Кабан күле буе. Тагын 3 елдан монда Камал театрының яңа бинасы төзелергә тиеш. Әлегә монда бушлык, яшел зона, киләчәктә ул татар дөньясы өчен кайнап торган үзәк булыр дип көтелә. Таләпләр катгый, өмет зур. Театр бинасында нәрсә исәпкә алыначак? Бүген хөкүмәт йортында журналистларга сөйләделәр. 109 биттән торган менә шушындый план төзелгән. Монда актерларның да, хезмәткәрләрнең дә теләге языла. Аны яза торган кешеләр һәрбер цехның җитәкчеләре белән сөйләшеп, аларның теләкләрен аңлап керткәннәр. Минемчә, теләкләр бит театрның кешеләре, театрда эшли торган кешеләрнең фантазиялары, теләкләре бер генә: уңайлы булсын, җылы булсын, якты булсын, эшләргә җайлы булсын. Узган гасырның 80нче елларында сафка баскан бинада актерлар өчен тиешле уңайлыклар юк иде диләр. Грим бүлмәләре кечкенә, репетиция залы юк, труппа үз мөмкинлекләрен тулысынча тормышка ашыра алмаган. Профессионального театрального сообщества. Безнең төп максат профессиональ театр өчен шартлар булдыру иде. Иске бинада без моңа ирешә алмаячагыбызны аңладык. Капиталь төзекләндерү дә монда ярдәм итәлмәгән булыр иде. Яңа бинада тамашачылар өчен дә мөмкинлекләр күбрәк булачак. Яңа бина төзелешенең техник өлеше Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман-Бикмамбетова карамагында. Июльдә башланган конкурска 537 гариза килә. Алар Европа, Америка Кушма Штатлары, Азия, Россиянең төрле төбәкләреннән Татарстан белгечләре дә бар. Яңа бина проектын әзерләргә дөньяда танылган авторлар теләк белдерә. Лондоннан Заха Хадид, Кытай Гуанчжоуда опера театры, Бакуда Гайдар Алиев үзәген салучы, Мәскәүнең Рождественка архитектура бюросы, Алматадагы 1000 еллык мәйдан аларышы. Театрның бүгенге бинасын проектлаучы Герман Бакулин да финалистлар арасында. Архитектор-дизайнерларга Казан татар театры тарихы буенча да материаллар әзерләнгән. Я взяла все это напечатано. Менә ул документлар. Нәрсә теләвеңне белгечләргә тиешле дәрәҗәдә аңлатырга кирәк. Бу бөтен дөньяда кулланыла торган практика. Әгәр проектлаучыга без нәрсә теләгәнне тәгаен төшендермәсәк, ул ничек күз аллый шулай эшләячәк. Шуңа күрә безнең җентекләп тупланган материаллар архитекторларга ярдәм итәр дип ышанабыз. Мы очень подробно рассказали им, чем хотим от них. Әлегә финалга узган белгечләр белән онлайн аралашалар. Ноябрь ахырында Казанга чакырачаклар. Алар 20 январьда проектларын тәкъдим итәргә тиеш. 3 февральдә жюри җиңүчене игълан итәчәк. Яңа театр 2025 елда ачылыр дип планлаштыралар. Фирүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.